Россия банкы быйыл медицина хезмәткәрләренә багышланган истәлекле тимер акча чыгару идеясын хуплаган. Хәзер әлеге тимер акчаның эскизын эшләү бара, ул 25 миллион дана белән чыгачак һәм әлеге акчаның номиналы 25 сум булачак, ягъни әле безнең андый акчабыз юк иде. Һәм аңлашыла инде нинди инициатива белән, нинди уйлар белән, ниятләр белән әлеге акчаны чыгарылуы. Бу катлаулы чорда медицина хезмәткәрләре алгы планда алны-ялны белмичә, тынычланмыйча хезмәт куйган кешеләр һәм бу аларга баш ию кебегрәк кабул ителергә тиештер инде. Әмма берничә чыгарылыш алда әйткән кебек үк ашыгыч ярдәм хезмәткәрләре көне билгеләгән шикелле үк инде бу. Акча бирмибез. Акча бирәбез, менә, только менә мондыйны 25 сумлык сезгә багышланган акча. Рәхәтләнегез. Безнең 1 июльдә Конституцияга төзәтмәләр кертү буенча тавыш бирү булачак. Һәм ниндидер тавыш бирү алдыннан табигый ниндидер агитацион роликлар, билгеле шәхесләрнең, танылган шәхесләрнең кешеләрне тавыш бирергә чакырулары башланып китә һәм бу да искәрмә булмады. 2035 елда балалар йортыннан 2 ираттан торган гаилә бала алырга килүләре турында агитацион роликны күрмәгән кеше калмагандыр инде. Һәм узактагы син Россиянең шундый киләчәген телисеңме? Ише сүзләр, хәтта кискен карашлы, русча әйтсәк, гомофобларны да бик аптыратты мондый видео, чөнки бу бөтенләй бер шиктән икенче шиккә бәрелү кебек. Әмма мине иң аптыратканы һәм иң борчыганы 2035 елда да, әлеге роликка ышансак, 2035 елда да Россиядә әле балалар йортлары булачак. Бу зуррак проблема түгелме, бу зуррак мәсьәлә түгелме, хәл итәргә кирәкле. Хәзер чит ил кешеләре Россиядән балалар үзләренә гаиләгә бала ала алмыйлар. Гомумән булай да бала алу гаиләгә шактый катлаулы процесс, бик кагаз эше белән, вакыт әйберләр белән үтә торган процесс. 2035 елда Россиядә һаман балалар йортлары булачак. Миңа калса иң беренче чиратта менә бу мәсьәләне хәл итәргә кирәк. Конституциядә гаилә ул ир һәм хатын-кыз союзы дип беркетеп кую түгел. Владимир Путин югары курс студентларына мәктәптә укытырга мөмкинлек бирә торган указга кул куйды. 4нче курс һәм аннан да югары курс студентлары, педагогика студентлары инде хәзер мәктәпләрдә укыта алачак, әмма аның өчен аларга сессияны бары тик 5 билгеләренә генә ябу кирәк. Бу тагы да зуррак проблеманы каплап кую өчен генә эшләнгән әйбер шикелле. Укытучы хезмәтенә хөрмәт кимәгәннән кими бара һәм укытучы булып эшләргә теләүче кешеләр дә кимәгәннән кими бара. Укытучылар әле хәзердә кирәк, инде роботлаштыруга таба кернеп күчә башласак та, укытучылар тере укытучы, балалар каршында чыгып сөйли алучы укытучы бүгенге көндә дә әле кирәк, ул актуаль һәм ничектер укытучылар дефицитын капларга кирәк мәктәпләрдә. Һәм бу шуның өчен уйланган әйбердер инде, белмим. Әлбәттә, яшь амбициоз студентның инде улы укытучы алдында үзенең ниндидер өстенлекләре бар. Бу улы яшьтәге укытучыларны кимсетеп әйтүем түгел. Яшь студент ул замана белән бергә атлый һәм балалар белән уртак тел табу аңа җиңелрәк булырга мөмкин. Әмма еллар буе җыела торган тәҗрибә анда әле юк һәм аңа кыен булырга мөмкин. Шуңа күрә һәм балаларга да кыен булырга мөмкин. Шуңа күрә бу нәрсәнедер хәл итеренә бик шикләнәм. Оказывается, рус сүзе өчен коронавирусның исе бар икән һәм Финляндиядә галимнәр этләрне әлеге исне тоярга өйрәтә башлаганнар. Әлеге ис хәзерге вакытта әле кешедән иснәп түгел, ниндидер пробиркаларга, белмим, аны ничек чыгарганнардыр инде пробиркаларга, ул өлкәгә кермик, үзләре яхшы белә торганнардыр. Берничә пробиркада һәм шуның кайсысындадыр коронавируслы
препарат дип әйтик инде. Һәм этләр хәзер иснәп коронавируслы препаратны таба башлаганнар. Һәм моны инде киләчәктә кешеләргә карата да, кешеләрдә әлеге инфекцияның беренче симптомнарын ачыклауда да кулланырга мөмкиннәр. Бу теге ниндидер кызык инде, кызыклы, прикольно дип әйтик, әмма ниндидер зур масштабка китерердәй, ниндидер зур файдасы булырдай бер дип уйланам. Таймырда Арктик туризмны оештыру буенча план төзи башлаганнар. Һәм киләчәктә әлеге җирләрдә яшәүче халыкларның гореф-гадәтләре белән планнар үрчетү белән таныштыру кебек, һәм шулай ук әлеге җирләрдә велосипедта сәяхәт, трип дип әйтик инде, кебек юнәлешләр үстереләчәк. Бу искиткеч яхшы яңалык һәм бу күптән кирәк иде инде, чөнки Россия искиткеч зур ил һәм без белмәгән, күрмәгән, аңламаган яклары аның шактый күп. Һәм ул шуның белән кызыклы да. Әмма миңа калса, мондый туризм һәм дир казаналары булган кешеләр өчен генә мөмкин булачак, чөнки Россия эчендәге туризмның нинди зур чыгымнар таләп иткәнен без дә беләбез. Менә хәзер кызык өчен кереп карасак була. Мәскәүдән Норильска билет бәясе самолет белән эконом класс ничә сумга чыгачак? Так, эзли бу. Димәк, 16637 сум. 4 сәгать юл Домодедово, Норильска кадәр. Һәм менә шушы бәядән генә дә инде чыгып чамаларга була. Гомумән нинди суммага чыгачак Россия эчендә туризм. Әмма инициатива яхшы. Танылган актер Михаил Ефремовка бәйле ситуация иҗтимагый фикерне кузгатты һәм ул үзенең җәзасын алачак. Аның никадәр зур җинаять эшләве турында яңадан сөйләп тору кирәк тә түгел. Әмма монда иң нык борчыган әйбер ул безнең илдә хәмергә бәйле оешмалар, берләшмәләрнең коточкыч масштабта күп булуы. Әлбәттә, ул җиңел әйтергә һәр кешенең эчендә, әгәр кешенең эчендә стержень булса, баганасы булса, ул андый сукмак буенча китмәячәк, ул үзен кулда тота алачак дип, әмма алай шәхескә генә сылтап калдыру да дөрес түгел. Бары тик күз салуда җитә, Россиядә хәмергә бәйле кибетләрнең ниндидер кафеларның никадәр күп булуына һәм илгә кирәк түгел, һәрхәлдә безнең илгә кирәк түгел аяк кешеләр, кирәк түгел үзен кулда тота ала торган, аяк акыл белән фикер йөртә торган һәм аяк акыл белән карарлар кабул итә белә торган кешеләр. Безнең илгә кирәк исерекләр һәм җиңел идарә итеп була торган кешеләр. Менә шуңа күрә шулкадәр күп ул хәмергә бәйле берләшмәләр. Монда нәрсә әйтәсе килә? Һәр кешенең үз кулында кала ахыр чиктә. Һәм саклагыз якыннарыгызны, туганнарыгызны ул юлдан. Чөнки нинди генә яңа законопроектлар, указлар кабул ителсә дә сүз уңаеннан Госдумада Михаил Ефремовка бәйле әлеге ситуациядан соң бер депутат тәкъдим итә хроник авырулар регистрын ачып җибәрергә. Әлеге регистрга ул наркотиклар белән мавыгучыларны да һәм шул исәптән хәмер белән мавыгучыларны да кертергә тәкъдим итә һәм аларга инде руль артына утырмаска. Әмма ничек оештырылачак ул, ничек ул кешеләрнең исемлеген җыячаклар, ничек тәртиптә тотачаклар һәм гомумән ничек тикшерәчәкләр ул кешеләрне, бу билгесез һәм бу инде теге пожардан соң селкенә башлау шикелле генә, шуңа күрә ниндидер ышаныч юк, һәрхәлдә якын елларда, шуңа күрә иң беренче чиратта үзегезнең янәшәдәгеләрегезне саклагыз бу юлдан. Берегите себя и своих близких. Алкоголь